Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalimga. Men bugun sizlarga ochiq pidi turk yemagin ko'rsatib ketaman. O'tgan kunni men sizlarga pishirgan edim yopiq pidini, men bugun ochiq pidini qanaqa qilib pishirganim, qanaqa nachinkalarni qo'yganim va qanaqa qilib yasaganın barın men sizlarga ko'rsatib ketaman. Bu bik shirin, bik tatlı, bik güzel yemek. Men sizlarga vaqtingiz bo'lsa mana qilib ko'ringiz deyar edim. Hozir men sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib qamir olganimni, bir desertni qilganimni, qamirni. Bir desertni qoshiq shakar oldim, tuz oldim, 10 gram drojji, bir bokal suv и 600 грамм ун алдым. Мына мен хәзер башлайын. Беренче дрожжымны иритәмен. Аңа дрожжының өстенә бер десертный кашык алган идек шәкәр, уны койдым. Хәзер аз гына суны кушып, дрожжымны шәкәр белән иритәмен. Мына хәзер барын айландырып, барын иритеп, гүзәл. Аз гына тоз алган идек бер чайник кашык. Üstü dolu bulmasın. Hazır mına varı soğuğumuzuna koyup hamurumuzu yasaymız. Mında tuxumlar hiç narsa kırmaydı. Mına birinci şaşkı unumunu koydum. Tuxum kerekmez, moyda kerekmez. Hamurunu mına şunaqa kılıp kılışığız kerek. Bu hamur spesialni pideler üçün. Min aytganımday bu turuk yemagi. Mına hazır hamurumuz mına бик гүзәл. Менә 1 сагать, 1 сагать ярымга алабыз камырыбызны капатып куеп. Аны менә камырыбыз безнең күтәрелде. Мин аз гына йомшак булсын камырыбыз. Менә камырыбызны хәзер хавасын чыгарып 2-гә бүләбез. 2-гә бүлгәннән кин яна кечкенә-кечкенә шарикларга бүлеп чыгабыз. Мен барын сезгә сөйләймен, начинкаларны нәрсәләр аларга булады монда. Менә 7-дә шарик чыкты, значит, безнең 7-дә пиде булады. Пидемиз ачык булады. Үткән көннән соң кылынганы капалы япык иде. Менә шунака кылып камырыбызны ачабыз. Начинкамызны монда кылсагыз булады. Менә картошка белән мин суганны кыздырдым. Яшел кукатлар койдым, укроп, петрушканы койдым. Хәзер менә лоткага оқшатып, бидебезне менә шунака кылып ясаймыз. Ясагандан кийин продвинга кагаз яып, аны шунда алабыз. Бу бик узын чыгады. Сразу кагазга алып коюшыгыз керек. Үстәлгә тизмәгез, камыр йомшак япшады. Менә шунака кылып, хәзер без биделәребезне түздек. Аддый су белән üstüdəki qamırlarını sürtüb çıxamız. Buna şuna qalıb. Kiyin 250 gradusqa 15-20 minutda pişirəmiz. Birinci partiyiz pişkəncə min qamırlarımını, pedilərimini yasaymın. Buna şunun dəxəldə açamız. Qamırımız bik yumuşaq, bik güzəl. Buna əddəlini farış bilən suğanını, piyazını qıstırıb кыздырып кылсагыз да болады. Кийин аны кыздыргандан кийин үстүнө тукумну коюп яна духовкада кыздырсагыз да болады. Мунун рецептлери бек көп. Мен сизлерге агар якса яна тышырып көрсөтүп кетермин деймин. Мына бары камырларыбызны мына шунака булабыз. Агар кичкене чыкса педегиз үстәлге какышыгыз мүмкин. Лакманны какандай. Мына хәзер начинкабызны башлаймыз. Етмәде. Мына өчен колбаса, сосиска алдым мен. 50 грамм болгарский пересны берсен алдым. Кейін 5-6-да грибы алдым. Хәзер мына шуларның барысын мында қалған қамырымызға қоябыз. Бұл пиццаға ұқшағынырақ болады. Мұнда бары төркідан өткерген сырыбызны қоймайбыз.
Bizning алда пишкәннәр бар, алар өчен дә кирәк булады. Менә шунака кылып, гүзәл водкага охшатып ябамыз. Пиде безне бик гүзәл, бик татлы булады имәк. Менә хәзер кылып бетерәбез барын. Менә әгәр минеке узын чыкты, әгәр кичкенә генә чыкса, стойга кагып зайтышыгыз мөмкин. Менә минем 4 та калды. Хәзер 300 духовкага куеп пишерәбез. Бик узак тормасын. 250 градус 15-20 минут йетәде. Чыгарганнан кийин яннарын үсемлек майы белән буягыз. Башка һич нәрсә дә кирәкмәс. Йомыртка белән буямагыз, кирәкмәс. Камырыгыз катады. Менә безнең пидебез, ачык пидебез пиште. Бик гүзәл күренәде. И татлары да бик гүзәл. Әгәр мин кылган бүген ачык пидем турык авкаты якса, минем каналыма абуна булын. Барыгызга да якымлы иштәха. Сау саламат булын. Күрешкәнче. Хәер.